Удмурт ир-ат милли киеме. Сәлем, дустым. Яңа рәсемебезне тизрәк ясый башларга телисеңме? Әйдә минем белән. Бүген без удмурт ирләренең милли киемен ясарбыз. Төсле карандашларыңны, ак кәгазь битен ал да башлыйк. Әйдә, иң башта ир кеше гәүдәсен ясыйк. Йөзен дә матур итеп ясап куйыйк. Удмуртлар инде күп гасырлар татар халкы белән күрше булып, дус тату яши. Аларның милли киемнәре төсләргә бик бай. Рәсемдәге егетнең күлмәген ясыйк. Күлмәкнең якасы муенга күтәрелеп торсын. Җиңнәрне дә озын итеп яса. Удмурт ирләренең милли киеме ак яки кызыл күлмәк, буйлы штаннан тора. Күлмәкне еш кына төрле вак шакмаклар белән бизиләр. Өстеннән кафтан киелә һәм аны үрелгән билбау яки каеш белән буып куялар. Әйдә, без дә егетнең биленә тар билбау ясап куйыйк. Билбаулар һәм каешлар ир кеше костюмында бик әһәмиятле роль уйнаган. Аларны төрле тукымадан, тиредән, йоннан ясаганнар. Бәйрәм көннәре өчен салават күпере төсләре кертеп тукылган һәм кырыйлары чуклап ясалган махсус билбаулар да була. Хәзер чалбар белән итек ясарга вакыт. Минем артымнан кабатла. Җәен удмуртлар чабата кигәннәр. Салкыннар башлангач, киез итеккә күчкәннәр. Костюмыбызны бизәргә кирәк. Монда ромклар урынлы булыр. Аларны күлмәк җиңенә, якага һәм билбауга ясап куйыйк. Элек-электән удмурт ирләр киемендә аның һөнәре белән бәйле бизәкләр чигелгән. Һөнәрләр күп булган төсле, орнаментлар да үзләренең төрлелеге белән аерылып торган. Ә хәзер егетнең башына эшләпә кидереп куйык. Удмурт ирләре башларына түбәтәй, бүрек яки киез баш киемнәрен кигән. Рәсемебезгә төс кертер вакыт та җитте. Кызыл карандашың бармы? Аның белән күлмәкне буярбыз. Удмурт халкының милли киемнәрендә иң еш кабатлана торган төсләр ак, кара һәм кызыл. Әлегә сары төс белән күлмәкнең җиңнәрен, ә кызгылт сары төс белән билбауны буйыйк. Киемдәге төсләр аерым мәгънәгә ия. Кара – җир, уңдырышлылык, тынычлык, муллык төсе. Кызыл – кояш, тормыш, бәхет төсе. Ак төс пәклек, чисталыкны аңлата. Чалбарны шәмәхә һәм куе зәңгәр карандаш белән буйыйбыз. Эшләпәне дә чалбар төсенә буяп куйсак була. Афәрин, бик матур килеп чыга. Ачык шәмәхә төс белән киемдәге орнаментларны буйыйк. Удмурт халкы бөек сәүдә юллары узган җирлектә яшәгән. Шуңа үзләре дә сәүдә эшендә актив катнашкан. Кием өчен төрле буяуларны да шундый сәүдә вакытында алган алар. Хәзер егетебезнең битенә һәм чәчләренә төс кертәсе калды. Булдырдык, дустым. Удмурт милли киемен бик матур итеп ясадык. Хәзергә мин синең белән саубуллашам. Минем белән бергә рәсем ясаган өчен рәхмәт сиңа.